Бармысыз, хөрмәтле тамашачылар? Әссәламегаләйкем. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүгенге шәхесебез бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Габдулла Тукай дип инде без мәктәпләрдә укыйбыз инде, укыталар мәктәпләрдә, мәктәпләрдә, институтларда диссертацияләр язабыз, мәкаләләр язабыз, шигырьләрне яңадан-яңа бастырабыз. Аннан соң фотоальбом менә әзерләнә. Менә бу әле аның караламасы фотоальбом Габдулла Тукай. Монда аның барлык фотосы да бирелгән. Барлык фотосы да. Алар күп түгел, 17, 17 ләп фото сакланган. Менә бу фотосы аның шедевр, шаһ әсәрләр. Менә ул һәрвакыт төрлечә төшә. Я бала кебек төшә ул, яки име боегып төшә име, яки нинди гел менә альбомнан альбомга җөртәләр, буржуй кебек тук Тукайны төшерәләр. Менә иң затлысы, иң Тукай турында ачык сөйли торган фото шу менә шушы булыр. Күрәсезме аның карашын? Китеп бара бит бу. 13 елны китеп бара. Ул үләсен белә. Ул менә китеп барышлый, туктап, уң ягыннан халыкка караган. Гаҗәп! Менә бөтен дөнья фотокүргәзмәләрендә шушы булырга тиеш. Габдулла Тукай. Менә бу шагыйрь, менә бу шагыйрьнең карашы. Мин китеп барам, сез нишләрсез икән? дип борчылып китә ул име. Инде бик күп шигырьләрен без инде аның Туган тел дигән шигырьләрен җырлыйбыз да. Башка җырлары да бар, аның э, Тукай сүзләренә язылган җырларыбыз да бар, халык җырлары, композиторлар җырлары. Ләкин менә бер шигырен мин сезгә турында сөйлим, бер генә шигыре турында сөйлим. Бу шигырь Тукайның үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Ул роман. Роман менә шушы шигырь, чөнки аның бөтен фаҗигале язмышы шушы шигырьгә тупланган. Шигырьне аңлар өчен бераз гына аңлатып, аңлатып китергә кирәк. Әйтик, күчермә мәгънәсендә. Менә саз дигән инструмент бар име, ул э, кыллы э, уен коралы. Саз дигән сүз менә шушы шигырьдә катнашырга тиеш. Мөкатдәс дигән сүз катнаша, изге дигән сүз. Эй, мөкатдәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз? Син сынасың, мин сүнәмен, аерылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән, Тарсынып күңелем кошы. Шат яратса да җиһанга, Ят яраткан Раббысы. Күпме моңлансам, кунып милли агачлар өстенә, Барысы корган, бер генә юк, җанлысы, яфраклысы. Булалмадың салкын ярым, алтын ярым, син дә минем бер тәбәссем берлә дә тормыш юлым яктырткычы. Күз яшең дә кипмичә җыглап вафат булган әни, гаиләсенә ник китердең ят кеше? Бар күңелләрдән җылы йомшак каберең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең иң ачы һәм татлысы. Күрдегезме, Тукайның бөтен гомере шушында үткән, яше ятим кала. Күз яшең дә кипмичә егыллап вафат булган әни. Гаиләсенә ник китердең ят кеше? Чөнки гел ят булган ойма. Аның торыр урыны булмаган, хатыны булмаган, авыру, үлем авыруы белән авырган име. Кыенлыкларны бик күп күргән. Менә бу аның шаһ әсәре, ягъни шедевр. Очты дөнья читлегеннән тарсынып күңелем кошы нәрсә аңлата? Мин үлдем дигән сүз. Күңел кошы җан. Тарсынып, бу дөньяны тарсынып очты, чыгып очты кошы. Менә шушыларны аңлаганнан соң шигырьне яңадан укырга кирәк. Әйе, бар күңелләрдән йомшак кабер, синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең иң ачы һәм татлысы. Фаҗига! Даһи ның фаҗигасы! Ә хәзергә сау булып торыгыз. Хушча калыгыз.